Biz Башкортстанда Ауырғазы районының Иске Әпсәрәм деп аталған Татар ауылында. Қазаннан шул хәтле ераклыкта Татар ауылы нишек яши? Нишек үзенең татарлыгын саклый? Һәр татар ие капкадан башлана. Менә без дә үзебезнең тапшыруыбызны әлеге матур капка каршында башларга булдык, чөнки бер тараф кына үтеп китеп булмады. Без Әпсәрәм ауылында әйдәгез, безнең белән бергә әлеге авылга кирип карагыз. Шундый капкалар артында яки алдында элек-электән яшьләр танышканнар, бийгәннәр, җырлаганнар. Бүгенге көндә дә бу җырларны хәтерләүчеләр бар. Әпсәләм авылы белән танышу Әпсәләм җырларыннан башланды. Ә Мәрьям, Рәйсә апалар белән Венера абый безгә бу өлкәдә экскурсовод булдылар. Апалар җырлый-җырлый шигә дә, бәйли дә, мин дә өйрәнеп карарга булдым. Менә шулай иттер баласың да, менә шулай иттер. Икенчесенә чыгарам. Икенче тишеккә чыгарып. Үзем эшләп карыйм. Әй, шулай хәзер. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Беренче тапкыр эшлим монда ишендер сеңен әйткәндә. Ишек кына булайрак менә. Хәзер генә булайрак. Әй. Ялгыш маска. Булды. Әй, берни. Дөрес эшләсен әйдә. Бер дә җиңелеш түгел икән бу. Ярый, шигәргә өйрәндем, бәйләргә дә өйрәтәбез диләр булар. Хәер, Венер абыйга ияреп шулай көйләп җырларга гына өйрәнеп булмады. Бирелмәгән инде анысы. Тик моңланып булса да утырдым. Дөресен генә әйткәндә, инде 2 сәгать узды, без һаман утырабыз җырлап, ә җырлар бетми дә бетми. Кайдан бу җирләрдә татарлар һәм мондый җырлар дисезме? Хәзер җавап бирәбез. Әпсәләм авылы 1817 елны Буа ягыннан күчеп килгән сәүдәгәр Әпсәләм Габдылсәләм Әдилшин башлап җибәрә. Авылга нигез салынып әле 50 ел үткәч тә халык саны күп исәпләнми. Мәсәлән, 1865 елда монда бары тик 12 хуҗалык 88 кеше диелгән. Дөреслектә исә халык саны күбрәк була, чөнки Әпсәләм сәүдәгәрләре Уфа белән Стәрлетамак шәһәрләрендә учетка басып, анда салым түләгәч, шунда исәпләнәләр. Әпсәләм авылы халкы үз тарихын яхшы белә, чөнки Мөдәрис абый бөтен авылның шәҗәрә китабын төзи. Кайсы авыл безнең шәҗәрә китабы бар дип мактана ала әле? Марат абый Саитов мине архивларга җибәрде, мин Нижний Новгород табылдым, Ульяновскида, Қоланда, Мәскәүдә архивларга барып, аларны юллап, без 300 ел орасы менә һәрбер Әпсәләм нәселләренең шәҗәрәләрен, ата-бабаларын тауып, юллап, әзерләп, шәҗәрәләрне төзеп. Бу җирләргә күченеп килгән сәүдәгәрләр өчен атлар зур ярдәмче булган. Сату-алу эшендә атсыз булмый. Атларга мәхәббәт бу авыл кешеләренең канында. Шуңа Иске Әпсәләмнең тормышы бүгенге көннәрдә дә атлар белән бәйле. Менә Салават абый турында да ул ат өстендә туган диләр. Атлар турында сүз барса, аның күзләре дә икенче төрле яна башлый. Атка син күңелне бирергә кирәк. Ат әгәр сине яратмаса, ул сине тоттырмый да. Әгәр ул яратса, ат. Менә озбар иясе яраткач, атлардан ибар менә. Яллар үрелгән. Аны озбар иясе яратырга тиеш, атны син генә түгел. Бабайлардан калган ни бар менә шул. Әгәр ат озбар иясе яратмаса, ат син чыгуга иртән өстендә аппак тир була. Ишкән бармы шуны? Салават абыйга кыйммәтле машиналар да, бөек өйләр дә кирәк түгел. Ул үз урынында. Авыл кешесенең тормышы эштән аерылгысыз бит инде. Авыллардан да яшьләр эш булмаганга китә диләр бит. Бу яктан Әпсәләмдә киресенчә. Иренмичә эшләгенә. Колхоз гырләп тора. 90-нчы елларда инде җимерелгән колхозны янәдән эшләтеп җибәрү Әпсәләм халкына ай-хай җиңел булмый. Тик бу авылның халкы сәүдәгәрләр нәселеннән. Шуны онытмыйк. Безнең бүгенге көнне 3000 баш сыер савым бар. Без аны 2-3 ел эчендә җиткерәчәкбез. 7000 башка. Бүген без сыер башына савып алабыз 9500 килограмм сөт. Менә шул эш өстендә эшлибез. И мин уйлыйм инде халык өчен бу бик кирәк. Шуның өчен халык яңа машиналарда, яңа фирмаларда эшләп,
алар үзләрнең үзләрнең эш хакларын әйбәт иттереп алу мин инде үлем авылда каларга сәбәпләре барлыкка киләде. Радик әфәнде әйткән соннар акылга да сыймый. Татар тотып карамыша ышанмый диеп барып үз күзләребез белән карарга булдык. Юлыбыз Әпсәләмнең сөт җитештерү фермаларына илде. Дик сыйырлар янына мондый кроссовкалар белән кирип булмас, иярып китүләр бар. Менә булай әйбәтерәк. Сыйырлар безнең шәһәрдән килгәнне тиз чамалап алдылар бугай. Шул чак безгә тартыла да башладылар. Бәлки үзләренең милләттәшләрен сизеп алганнардыр. Татар сыйырлары бит алар. Минем мондый ысул белән сыйыр сауганым юк иде әле. Рушания ханым бу эшне миңа өйрәтергә ризалашты. Шуннан монысын алып китерәсез. Шуннан тегесен китерәсез. Шуннан монысын китерәсез. Аллаға шөкір. Болды ма? Қолыңыздан келді, Аллаға шөкір. Бітті де міне? Болды. Біз мұнда әлік ауылларда әнелер, әбилер ярчар сағат сүт сауалар еді. Біз мұнда 2 минут ішінде бір сиырны саудық. Біз болдырдық кетемір шөне ба? Болдырдық. Әдік сәлем айтамыз біздің тамашашыларға. Біз тұрыш сүт сауышылар. Әйе, бір сиырны сауы бәлке ауыр түгілдірді. Әмінен мінгіләген сиырны күніне 2-шер тапқыр. Ішіңні яратмасаң қолыңнан келместір мұнды еш. Әлбәттә фермаларда сыйырлар өчен күпләп ризық әзерләгәндә, гади халық бакчасында үз малларына пешән хәстәрен күрә. Монда да кул эшенең күпмедер өлешен трактор үз өстенә алган. Бер әйләндереп килегез әле, дигән сүзгә Фәрит абый каршы килмәде. Кабинада 2 кешегә кысан әлбәттә. Ярый әле авылча кондиционер, ягъни 2 ишекнең дә ачык булуы бераз хәлне җиңеләйтә. Трактор яңа булмаса да үз эшен белә. Авыл кешесенә күп кирәкме бит ул? Булганы белән бәхетле. Ярый, эшләдек, бераз ял итәргә дә кирәктер. Һәр музейда ниндидер экспонат кешене җәлеп итә. Безнең игътибарыбыздан менә бу патефон читтә калмады. Әйдәгез аны кабызып карыйк. Татар халык җыры шумыртлары. Әйдәгез тыңлап карыйк. Моның үзенең аерым бер механизмы бар. Бу җырны тыңлый-тыңлый, әлеге музейны хушланып карап йөреп була минемчә. Марат абый үз өендә музей оештырып җибәргән. Монда үзе, гаиләсе белән бәйле әйберләр генә түгел, милләт эшендә кадерле экспонатлар да бар. Бу музыка астында әлеге музейда йөрүе аеруча рәхәт. Һәр нәрсәнең үз тарихы, үз энергетикасы. Марат абый үзе Әпсәләмдә инде яшәмәсә дә, авыл белән араны суытмый. Авыл тормышын ямьләндерү өчен акчасын кызганмый. Башка эшмәкәрләрне дә бу эшкә инди. Ул әнисе исемен йөрткән Әпсәләмнең рухи мәркәзе булган мәчет салдыра. Әни, әнине бөтен авыл халык, авыл картларын, әбиләрен җыеп, укыта башлады динне. Аларга нидән правление колхоздан бер комната алып биреп мәчеткә. Шунда әни мәчет ясап, инде укыта башлады картларына. Һәм инде әнигә мин әйткән идем, әйтәм, әни мин сиңа мәчет салып бирәм дип. Эш ай ишендә шул мәчетне салып кирдек. Әни үлгәч, мин инде сүз биргәч, мәйтәм әнигә, әни күрәлмәсә дә шул мәчетне салып куясы килде, салып куеп, 2002 елны ул мәчетне ачтык. Менә бу җиз самовар нәнәйдән калган әтинең әнисеннән. Менә бу виса нәнәйдән калган нәнәй, потому нәнәй мине карап үстерде, бәләкәйдән әни кутышы булгач, инде без нәнәй кулында үстек. Шуның белән инде ул миңа бик кадерле. Ни өчен сез шундый хәйрия белән шөгыльләнәсез дигән сорауга ул булай дип җавап бирде. Эшләгән акчаны тик дөньяга алып китеп булмыйм. Бу яшәгән вакытта милләткә ярдәм итеп яшик дип һәр вакыт шундый пропаганда алып барабыз. Шуны мин әйтер идем, татар байларына бергә шул үзебезнең татар теле милләт битмәсен өчен күпме безнең бар возможность ярдәм итик дип. Әпсәләм Адилшиннар һәм башка сәүдәгәрләр бәлки бу урыннарны яшәү урыны итеп юкка гына сайламагандыр.
Әпсәләм ауылы ғәжәйіп мотор урында орнашқан бит. Ике йылға, биш күл һәм ауылының беренче нигез салушыларын хәтерләүче Нора турманы. Без 21-ші ғасырда көпмегіне прогресс турында сөйлесек те, ләкин біздің замана технологияларының бір кемшілігі бар. Ол да болса, міне әлігі урмандағы болған саф хауаны біз сізге экран аша жібере алмаймыз. Шуңа көре мен сізді біраз ғана қызғанып та қоям. Сіз әлігі есіне алмайсыз. Ләкин, достар, біз сіздің білін ұшырашты екен, әйдегіз біз сізге әлігі урман турында сөйлеп кетеміз. Ғымумен, міне көресіздер әлігі наратларда сонлар язылған, һәм инде алар дәүләт тарафыннан саналған, һәм алар дәүләт тарафыннан саклана. Бу урыннарда борынгы океан булган диләр. Шуңа да бу җир казылмаларга, минераллырга бик бай. Йомшак катламнарны яңгыр сулары эретеп, гаҗәеп матур шыкырлар, мәгарәләр хасил булган. Матур һәм куркыныч. Уңышсыз тәҗрибә күрсәткәнчә, урманда саф һава сулап, агачлар карап йөргәндә башны бераз ас карак та төшерергә кирәк икән. Менә минем халәттә калмас өчен. Сез мине чыгарасызмы соң? Әпсәләм авылы шундый матур урыннары белән генә түгел, кешеләре белән дә йөрәктә кала. Киләчәк яшьләр кулында дибез. Без авыл белән танышып йөргән арада мәдәният йортына балалар җыелган. Ниндидер бәйрәмгә программа җыялар шунда. Ярый, әзерләнсеннәр. Без аларга кымашауланабыз. Яш буынга күп очракта акыл өйрәткәнче юл бирә белергә кирәк. Бу тапшыруыбызның иң өметле урыны дип белерсез. Марат абый, Ирек абый сыман эшмәкәрләр, Радик абый сыман оештыручылар, Рушания апа сыман таң ату белән эшкә ашыгучылар, Салават абый сыман дөнья куам дип үз-үзенә хыянәт итмәгәннәр, авылның җаны булган әби бабайлар һәм киләчәге булган балалар хисабына яши бит ул авыл. Тик аларның һәммәсендә туган якларына булган мәхәббәт берләштерә. Бүген китапханәдә булганда шундый балалар шигыренә тап булдык. Ярат син туган йортыңны, ярат ата-анаңны, яшьли айырырга өйрән, яхшылыкны, яманны, яратып эшлә эшеңне, ярат туган телеңне, кадерлә изге җиреңне, сый, хөрмәт ит илеңне. Әлеге шигъри юллары белән без сезнең белән сау булашабыз һәм сезнең белән генә түгел, Әпсәләм авылына да хуш дип әйтеп калабыз.